Весі руинлар еді мұнда тетілген еді. И вот шуннан берлі тақы ешлебес. Нағатан байып болмай. Ақшаны берер қылады өттәсін тақы стройкаға, техникаға ваны. Бойыл тағыдыр трактор алдым. Юсеф Кырмашевқа мал асырау ойы 1993 елда келе. Эшсезлек заманы ул шырда базарда ит сатқан. Аннан аны ташый, тапшыра башлый, инде 2014 елда крестьян фермер хуҗалыгы ача. Үгезләр алалар, ул вакытта 30 баш була. Хәзер алар 80-гә җиткән. Самым Сементальская порода, казахский белый головый, Волгоград, обычно Саратов, Волгоград, ул яқлардан алады. Привез яқшы берген алады. Бар черный пёстрлар, но алардан привез юқты. Үгезләр караганда иң мөһиме режим, вакытында прививка ясату, вакытында ашату ди Юсеф Кырмашев. 6-нчы яртыда торып терлекләргә ризык бирә дә башка тими, борчымый. Ашыслары килсә, үзләре торып баса икән. Атлар тота башлауына исә 2 ел гына. Ул вакытта Волгоградтан 10 хайван алганнар. Халык занимается шугыз белән. Кемдер китерә, сата, кемдер ала, ашата, кемдер ит сата, кемдер колбаса ясый, кемдер тушенка ясый. Прибыли бар, нормальный эшләргә була, семьяны ашатырга була. Хәзер Юсеф Кырмашевның җәйләвендә 40 ат, араларында айруча яратканнары да бар ди. Ничек кенә булса да, атларга мәхәббәт татарның канында. Алашаны тотарга еңел, үгезне авырырак. Ну, үгезнең прибыли большерак. Без вот малай булыша, тагы юлдашларым бар бите, яңгыз эшләмим мин. Ну, минем ният авылда калырга да и шул направление буенча укыт эшләргә. Бер төрле техника буенча манда аңгарыга, животноводство буенча. Общее поголовье 234 баш, общий, из них сыер 36 дойны, алаша 54 и калганмаса вот молодняк куйлар. И işte откормышнылар 18-23 штук işte. Әнә шулай бар хайван бергә бер урында җыелган. Дөресен генә әйткәндә, үзебезне ниндидер табигый тыюлыкта кебек хис иттек. Рауль Слашкин заманында ишәк, дөя, казүрдәкләр дә тоткан булган. Әле песиләре, тавыклары, куяннары да бар. Куяным хәзер 26 на данный момент. Алай күбәр иде, посто держали. Шалабыз тоже спрос бар, ланнарга, касе сорый халык, касталаннарга алалар. Шуларны кире кайтарып буламсың? Малларны иреккә һәр вакыт үзләрен генә чыгарып җибәрәләр икән. Сәгать 7-дә алар яңадан шушы урынга кайта. Барысы да 2010 елда башланган. Үз эшен ачучыларга дәүләт яңа программа булдыра. 58800 сум акча бирә башлый. Рауль Слашкин да тәвәккәлли. Без группа создавать ителдек и в общем алдык. Шул ilgari әс-сыйраннан 120 зарага алдык, үстердек. Засухайды 11 елны. Малайларым китте. В общем, мин яңгыз калдым. Шалайга грант алган идем. Господдержка 580 тысяч. Ул тумышы белән Татарстанның Шүпрәле районыннан бирегә 1980 елда килә. Әтисе сөт ташыган, әнисе сыер савучы, үзе мал табибы булып эшли. Хәзер урман хуҗалыгы директоры. Без үстек шул хайваннар белән кеше яшьтән үк. Шунда кеше яшьтән үк анаята эшләде. Шунда шулук бата нидә фирмада. Без йөридек яннарында. Вот значит любитель булганмындыр инде. Рәсми рәвештә анда 5 кеше эшли. Хезмәт хакы уртача 25 мең һәм премияләр алалар. Моннан тыш сыер савучы, каравылчы, көтүчесе бар. Мин күрәм самый выгодны сыерда. Үзләре аларак купаю сыерлар. Вот үзебезнекеләр, вот элгәре вот әс сыер иде и шуларны разводить там вот, например, бу инде вот поколение, вот 3-нче поколение инде вот анасы, кызы и так вот шалайга шундый. Ну вот шуның анасы бирә 28 литр. Хайваннарның һәрберсе турында җентекләп узаклап сөйли ала ул. Хәзер планда башкорт токымлы атларны арттыру һәм савым сыерларын 100 башка җиткерү. Максатларына ирешергә язсын. Татар булдыра. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Югары Әләзән авылы, Пенза өлкәсе.